Hayırlı gün, muhterem dostlar. Qalamdash ijod maktabining shiratdagi darsini boshlab jibiramiz. Bu shiratdagi dars Tatar prozasına, Çeşme edebiyatga, edebiyatning epik türüne bag'ishlanacak. Biz bilamiz endi ijodda ish edebi türü var. Lirika şiiriyat, drama, hem de mana bugun o'tasi Çeşme edebiyat, yani proza türü. Mana her vaqtdagi biz endi onun ma'nosini tushunib qaraylik. Narsa ol proza? Latin tilinden tercüme etkende proza ol mana bir maqsadga yo'naltirilgan, turdan turi söylevge kurulgan edebiyat degan so'z. Yani yirikli söylemge kurulgan edebiyat. Bir nindi mana şiiriyatdagi kebek o'lchovlarda, ritm, rifmada mında kelib qısıla almay. Çünkü автор ничек тили шулай сөйлемне алып бара. Билгеле bir идеяга һәм максатка яраклы рәвештә. Менә бу инде проза türе, әдәби әсәрнең эпос, эпик türе була. Безнең татар әдәбиятында эпик әдәбиятның 1000 еллык тарихы бар дисәңдә ялгыш булмас. Чөнки борынгы дастаннарда, борынгы кыссаларда, риваят, мифларда инде безнең проза жанрлары формалаша башлаган була. Менә бүгенге безнең хәзерге прозабызның барыбер дә башлангычы шушы 1000 еллык язма әдәбиятыбызга барып тоташа. Әйтик, менә илаһи әдәбият булсынмы, пәйгамбәрләр тарихы булсынмы, яки анда мәхәббәт дастаннары булсынмы, яки фәлсәфи кыссалар булсынмы, буларның барысы да безнең прозабыз. Татар әдәбиятының бурынгы һәм урта гасырлар проза әдәбияты була. Инде ныклап торып уйлап карасак, проза белән эпик арасында, эпик әдәбият арасында нинди аерма бармы, юкмы? Минемчә, барыбер дә монда бер-ике нюанс бар, бер-ике үзенчәлек бар. Мәсәлән, проза ул ирекле сөйләмгә корылган иҗат. Эпика, эпик әдәбият әле ул шигъриятка да кагылышлы барган мөмкин. Мәсәлән, безнең мәсәл жанры шигъри жанр, ләкин ул эпика, эпосның бер элементы, ягъни ул эпос türе. Шуңа күрә, менә монда бераз гына шикләрне чамалап әйтергә туры килә. Бу очракта без бары тик проза турында гына сүз алып барабыз. Ягъни менә Чәчмә әдәбият турында гына. Әлбәттә, безнең шигъриятыбызда тигез ритм бар. Менә безнең шигъриятыбызда тигез ритм бар, рифма бар, үлчәмнәр бар, интонация бар. Инде прозада ул юкмыни дип әйтерсез. Прозада менә ирекле сөйләмгә корылган әдәбиятта да әлбәттә булырга мөмкин. Ичке ритм булырга мөмкин, ичке рифма булырга мөмкин. Мәсәлән, бу очракта инде без гадәттә Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васыят әсәрен китерәбез. Менә анда кылганнар йөгерә, кылганнар дигән текст бар. Менә монда инде бу проза әсәре бик шагыйрәнә яңгырый. Мәсәлән, Габделгай Сабитовта менә шундый лирика бик көчле, Хәсән Сәрьянда шундый лирик әдәбият, лирик шундый аһәң көчле. Ләкин үзе бу Чәчмә әдәбият, ул бит проза, ләкин аның ичке ритмы, хәтта ичке рифмасы шагыйрәнә яңгырашала. Әхсән Баянда шулай ук бик матур мисаллар бар. Менә шуңа күрә татар әдәбияты, татар прозасы бу очракта барыбер дә үзенең ритмы белән, ичке ритмы белән, ичке аһәңе белән шулай ук билгеле һәм үзенчәлекле. Гомумән төрки әдәбиятларга хас әйбер бу. Проза өчен нәрсә мөһим? Мин бу очракта бөекләребезнең теле белән әйтмәкче булам. Пушкин әйткән, Пушкин. Проза дигән, проза требует мыслей и мыслей. Ягъни проза фикер, мәгънә сорый. Ягъни Чәчмә әдәбиятта ирекле сөйләм булса да, ул билгеле бер фикергә ияреп бара. Билгеле бер мәгънә буенча бара, мәгънәне гамәлгә ашыру өчен бара. Идея аны алып бара. Бу фикерне һәм бу шушы сөйләмне. Шуңа күрә Пушкинныкын истә калдырыгыз. Мысли и мысли. Ягъни фикердән башка проза була алмый, идеядан башка проза була алмый. Шигъриятта да кирәк әлбәттә фикер, ләкин шигъриятта интонация, шигъриятта менә ничектер күңел халәте,
хисчәнлек өстенлеге ала, күп очракта. Романтик пафослар ниндидер. Һәм менә прозада фикер беренче урында. Һәм менә шундый бик атаклы гына галимебез Шкловский әйткән. Шкловский. Ул әйтә, роман детальләрдән тора ди. Роман состоит из деталей. Ягъни тормыш детальләре, яшәү детальләре, менә поэтик детальләр, образ детальләр булса, безнең прозабыз бик матур була. Прозабыз үзенең поэтик сурәтен, портретын булдыра. Ягъни тормышчанлык дигән сүз. Тормышта детальләр бит инде анда. Менә шушы ике бер фикер һәм идея, мәгънә һәм поэтика, детальләр поэтикасы, образлар поэтикасы. Менә шушы ике әйбер көчле булырга тиеш шәшмә әдәбиятта. Менә инде хәзер максатын уйлап карыйк. Проза. Проза бит инде ул шәшмә әсәр. Ни өчен шигырь язмыйча прозага мөрәҗәгать иткәннәр икән авторлар, итәләр икән. Монда инде максат буенча бар әлбәттә, кешене башка кешеләр һәм башка вакыйгалар чолганышында сүрәтләү. Әгәр дә бер геройны, каһарманны башка каһарманнар һәм башка вакыйгалар чолганышында сүрәтләргә тели икән автор, тормыш мөхитендә, димәк, проза монда җайлы бу очракта. Ягъни күңелне уяту гына түгел, хис белдерү генә түгел, тормышта төп геройны, вакыйгалар һәм башка геройлар чолганышында сүрәтләү. Менә төп максаты прозаның шушы. Тагын бер максаты бар, ул табигать, тирәлек, җәмгыять геройларының да менә көн күрешен, аның барышын шулай ук сүрәтләп бирергә тиеш булалар прозаикларыбыз. Инде менә максаты турында әйтәбез. Инде эчтәлеге ничә икән прозаның? Эчтәлеге дә бар. Ягъни прозага салынган эчтәлек. Реаль тормыштагы чынбарлыкка ошатып, геройның яңа үз тормышын сүрәтләү. Геройның иҗат ителгән тормышын сүрәтләү. Ягъни, мисал әйтергә була инде типиклаштыру юлы белән тормыштан алынган, тормышка тагы вакыйгаларга, геройларга ошатып, прозаик үзенең иҗади, хыялый тормышын, хыялый дөньясын тудыра. Менә бу аның эчтәлеге була инде. Бу таләп. Шулай булмаса, проза үзенең максатына ирешә алмый. Иҗат принцибы нәрсә? Иҗат принцибы ул хикәяләү. Һәм тагын берсе инде сюжетлылык. Әлбәттә, һәм хронологик сюжетлылык. Нигездә проза шушыларга нигезләнә. Ягъни сюжетлылык, димәк инде ул хикәяләү элементы. Менә шуңа күрә проза бик гади булып чыга бу очракта. Ирекле сөйләү, ниндидер бер сюжет буенча сөйләү, язу, иҗат итү һәм ниндидер бер тарихи этаплар буенча алып бару. Күпмедер хронологияга туры китерү һәм тагын берсе инде типиклаштыру. Тормыштагы вакыйгаларны берничә вакыйганы алып, үзенең хыялый вакыйгасын тудыра. Ягъни фантазиясе белән яңа тормыш тудыра. Прозаның төрләре бик күп. Прозаның төрләре бик күп, үзенең мәгънәсенә, тормыштагы урынына карап, ягъни ниндидер бер юнәлешенә карап, эмоциональ юнәлешенә карап, санап кына китергә була. Аерым тукталып тормыйча, аларга әле тукталырбыз алдарак. Әйтик менә. Нәфис проза. Нәфис проза инде ул классик проза. Менә безнең классик әдәбиятыбыздагы хикәяләр, романнар. Бар әйтик шундый проза, лирик проза бар, эсселар, нәсерләр. Менә шундый лирик аһәң белән өртелгән проза бар. Ягъни шәшмә әдәбиятының лирик моменты да булырга мөмкин. Булырга мөмкин әлбәттә юморист, көлкеле проза, булырга мөмкин сатирик проза, булырга мөмкин мемуар прозалар, халык иҗатына корылган проза әсәрләре булырга мөмкин. Халык иҗаты традицияләре буенча бара торган әкиятләр, риваятләр, мифлар, бәйтләр хәтта. Менә шушы проза әсәрләре шулай ук безнең яшәүгә лаек. Детектив, маҗаралы, эпистоләр жанрлары булырга мөмкин. Булар барысы да проза юнәлешләре. Язучы буларны белә өчен язучы һәм үзенең темасын сөйләгәндә, идеясын сөйләгәндә, менә шушы юнәлешләрнең берсен сөйли. Детективмы ул, эпистолярмы, ягъни лирикмы? Менә безнең классик прозага кергән нәфис прозамы. Монда инде һәр кешенең үз
максаты һәм үз нияте дигән кебек. Татарда прозаиклар бик бай. Проза татарда бүген үсештә. Бүтән булган палитрасы әдәбиятның, бүтән булган мозаикасы керә беткән. Шуңа күрә без татар прозасы белән горурлана да алабыз. Шуның белән бүгенге дәресебез тәмам. Уңышлар сезгә.